Сәлем достар. Сәлем. Тизден жай жите һәм уку елы тәмамлана. Күбегез мәктәпләрне тәмамлап, югары уку йортларына укырга керергә җыйнасыздыр. Шуңа күрә бүген бездә кунакта Россиянең һәм Татарстанның от казанган укытучысы. Профессор, академик, педагогик фәннәр докторы Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗа Әхмәтовны чакырдык. Исәнмесез, Әнвәр абый? Исәнмез, кадерле балалар. Әнвәр абый, менә югары уку йортына керер өчен БДИны ничә балга тапшырырга кирәк? Монда менә төгәл шушы балга бирсәң, теләсә кайсы университетка, институтка укырга керәсең дип әйтү дөрес булмас иде. Төрле белгечлек, төрле вузларда таләп төрлечә. Ләкин балалар никадәр югары, шуның кадәр яхшырак. Чөнки мәсәлән, медицина белгечлегенә безнең университетта 3 имтиханнан кимендә 280 балл булу кирәк. Юриспруденция, информатика белгечлегенә дә шул чама кирәк була инде. Ә кайбер белгечләр бераз кимерәк тә булырга мөмкин. Ә менә мәктәпне медальгә бетерү бдига ничә балл бирергә мөмкин? Медальгә бетерү мәктәпне ул әлбәттә йогынты ясый. Ләкин медальгә бетерү кайбер университетларда ул 10 балл бирә, кайбер университетлар бар хәтта 20 балл бирә. Әмма безнең Казан федераль университетында мәктәпне алтын медальгә тәмамлаган балага 5 балл өстәлә. Һәм ГТО нормасын өстәгән булса ул, аның эчендә тагын 1 балл куеп була. Аңлашылды. Ә менә БДИга тагын өстәмә баллар да алып була бит. Аларны ничек алырга? Аны өстәмә балларны алу өчен бала фәнни тикшерү эшләре алып барырга тиеш, төрле олимпиадаларда, конкурсларда катнашырга тиеш. Шын мәгънәсендә мәктәптә уку елларында ул үзенең нәтиҗәле эшчәнлеген күрсәтергә тиеш. Кызык икән. Менә сез Казан федераль университетында укытасыз. Сезнең уку йортыгызда нинди факультетлар бар? Дөресен әйткәндә, безнең Казан федераль университеты ул уникаль белем бирү йорты. Бездә менә дөньяда дөресен әйткәндә нинди һөнәр, нинди профессия бар, нигезендә барысы буенча да белем бирелә. Шуңа күрә мин менә аерым иттереп әйтәсем дә килми. Менә әгәр дә ки инженер булам дисәгез, безнең инженер булырга мөмкин, табиб икән, табиб булырга мөмкин, журналист, язучы икән, рәхим итегез, анарга да мөмкинлек бар. Укытучы икән, без бүтән фән укытучыларын әзерләйбез. Ягъни бездә мөмкинлекләр бик зур. Мөмкинлекләр зур булгач яхшы инде ул. Мин сездә укуга хәзерлек буенча факультет барлыгын ишеттем. Вузга хәзерләү факультеты абитуриентка нинди мөмкинлекләр бирә? Әлбәттә, безнең бу факультетта балаларга мәктәптән тыш тагын өстәмә белем бирелә. Аеруча бердәм дәүләт имтиханы тестларына туры китереп, һәм чынлап та фәннең тирәнлеген аңлап өйрәнергә мөмкинлек бирә. Алай гына да түгел, безнең әле бездә балалар университеты да бар. Сез үзегездән да языла аласыз, һәм кирәк вакытта килеп, безнең зур галимнәребезнең лекцияларын, семинарларын тыңлый аласыз, һәм үзегез дә кызыксындырган сорауларга җавап таба аласыз. Ә менә шушы балалар университетында ничә яшьтән ләгеп була? Балалар университетында яшь чиксез. 1 яшьтән 18 яшькә кадәр теләсә кем йөри ала. Әле теләге бар икән, һәм аны затып йөрүче кеше бар икән. Кайсы очракларда университетка конкурссыз кирип була? Андый мөмкинлек бар. Монда мөмкинлек бирелә. Кем халыкара, Россия күләмендә үткәрелә торган предмет олимпиадаларында беренче урынны ала икән, анда кайбер белгечлектәрдә икенче, өченче урыннарда ярый. Алар бернинди теге балга да карамый, БДИга да карамый, алар бернинди конкурссыз кирип утыра. Быел БДИда нинди үзгәрешләр көтелә? Быел БДИ бирүенчә ел саен төрле үзгәрешләр була. Быел иң мөһиме 11нче сыйныфны тәмамлап университетларга, гомумән югары уку йортларына керергә теләүчеләр генә имтихан бирә. Элек бит урыс телен барлык мәҗбүри бирәләр идек. Математиканы бирәдек барыбызда, керәме кермиме? Ә быел урыс телен мәҗбүри бирү юк. Менә кем югары уку йортына керә, шулар гына бирә ала. Ә инде калган фәннәрне укучы үзе сайлый. Математикадан имтихан гомумән бөтен кеше өчен юк. Математика белән бәйле белгечлеккә керсә генә математика бирә ала. Әгәр дә инде аның кызыксындыра торган предметлар бар икән, ул хәтта 10 имтиханда бирергә мөмкин. Ләкин монысы укучы эше. Мәҗбүри дигән әйбер, димәк югары уку йортына кергәндә фәкать рус теле генә кала. Әгәр бала, мин бер кайда кермим, армиягә барып кайтам, профтех белем бирү системасында укыйм, эшлим әле, әтиәлемә булышам дип әйтә икән, рәхим итсен. Аңа да мөмкинлекләр тудырыла. Ул бернинди имтиханда биреп тормый, фәкать мәктәптә мәгариф системасы органнар белән идарә итү тарафыннан оештырыла торган контроль эшне генә башкара.
9-нчы сыйныфта да шулай. 9-нчы сыйныфта безнең элек Мәскәүдән килгән тестлар буенча үткәрелә, быел алай түгел. Безнең быел мәгарифне идарә итү органнары үзләре үткәрә һәм контроль эш белән төгәлләнеп куя. Быел бик җайлы, белем алырга теләсәң югары уку йортына рәхим ит, барысында эшлә. Әгәр андый ниятең юк икән, ул югары уку йортына керү балалар, ул мәҗбүри түгел. Мәҗбүри түгел. Иң мөһиме белемле булу, кеше булу, җәмгыятькә файдалы шәхес булып формалашу. Әгәр дә ки без бүтән кеше университетта укырга тиеш дип әйтәбез икән, ул бик зур ялгышу. Ул беркайчан бер илдә дә алай түгел, һәм алай булырга да тиеш түгел. Шуңа күрә иң мөһиме мәктәптә, гимназиядә, лицейда балалар төпле белем алырга тиеш. Ул яшәү рәвеше өчен кирәк. Университетка керер өчен түгел. Университетка кирмәскә дә мөмкин. Университетка кирип укып чыкканга караганда да җәмгыять өчен бик күп файдалы эшләр башкарырга мөмкин. Аңлашылды, Әнвәр абый, кызыклы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә уңышлар. Үзегезгә уңышлар телим. Мин сезне үзебезнең КФУда көтеп калам. Рәхмәт. Кадерле балалар, мин үзем эшли торган КФУны моннан 50 ел элек тәмамладым. Ул вакытта ул КДУ иде, Ульянов Ленин исемендәге университеты. Шул вакыттан бирле мин гомер буена балалар белән эшләдем. Менә сезнең кебек акыллы балалар, тапкыр балалар, шаян балалар, булдыклы балалар һәр вакыт минем белән юлдаш булды. Мин аларга һәр вакыт төпле белем, тәрбия бирергә тырыштым. Һәм аларга һәр вакыт бүләкләр белән килә идем. Бүген дә сезгә буш кул белән килмәдем, сезгә бүләкләр алып килдем. Менә бу татар дөньясы дигән шушындый альбом, ул сезне сөендерер, белем алуыгызда ярдәм итәр. Мондый файдалы һәм Рәхмәт итегез, кызыклы Акыллы. бүләк өчен рәхмәт Рәхмәт сезгә. сезгә. Бу альбомнарда сез үзегезгә төрле фәннәр буенча бик яхшы күнекмәләр, белемнәр алырсыз. Сезгә ул гел кирәк булачак әле. Рәхмәт сезгә Тамыр кат. Әңгәмә һәм бүләк өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт.